Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Бүген атна киш арбақлар дұға үміт еткен күн. Исәннәрнең қадірін біл, өлгәннәрнең қабірін біл. Дұға қылып искә алсаң, риза булып ятырлар. Тишләреңгә гел йылмайып, нурлар булып кайтырлар. Атна киш узгач шымга кин, килә сибеп нурларын. Барлык мөселман кардәшкә күрсәтеп дин юлларын. Ике көн рәттән килгәннәр, изге көннәр кадерле. Бүген искә алыйк әле туганнар яткан каберне. Автор Гөлнур Галимова. Allahu Akbar, Allahu Akbar.